Татарстанның көньяк-көнбатышында Шүпрәле районының Сембер, Ульяновск өлкәсе һәм Чуашстан белән чикләнгән иң кырый ерак бер төбәгендә Каракитә дигән бер авыл бар. Ни өчендер бу авыл карталарда да күрсәтелмәгән, административ-территориаль бүленешләр атамалары җыентыгында да юк. Әмма Каракитә авылы һәм бигрәк тә шушы авылның мәктәбе районда гына түгел, бөтен республика күләмендә танылган Марс агролицее онытылмас зур эшләр башкарып ята. Аны бик хаклы рәвештә Кече Тимирязевка яки Мөгъҗизалар мәктәбе дип атап йөртәләр. Сүзебез шушы атамага сәбәпче булган остаз мөгаллим, Россиянең атказанган мәгариф хезмәткәре Зәки Юныс улы Азизов турында, Зәки абый турында. Бүгенге көндә мәктәпнең берничә төрле юнәлештә эш алып баруы мәгълүм инде. Мин беренче әйтәсе китә. Менә без бер җылылеккә бик зур үзебез өчен, район өчен шулай ук зур статус алдык, агролицей статусы. Менә бу агролицей статусы безгә укытучыларга бик зур йөк тәйекләде. Бөтен фәннәрне менә югары уку йортларына кертү өчен тирәнтен өйрәнү, кабинетларны җиһазлау булсын. Күмән алганда тагын без бер баскычка үзебезнең бөтен яклап багажларыбызны югарырак күтәрдек дияргә әйтергә кирәк. Biz менә үткән ел агролицей белән Казан авыл хуҗалыгы академиясе арасында килешү төзелде. Менә бу безнең өчен генә түгел, мәктәп өчен генә түгел, район өчен зур киләчәкләр баглый инде. Менә бу авыл хуҗалыгы академиясе белән төзелгән договор нигезендә үткән ел алар безгә килеп иң беренче консультациялар үткәрделәр. Менә шушы механицкий факультетка укырга керү өчен. Аннан соң икенчесе безнең чыгарылыш имтиханнары вакытында килеп барлык укучылардан да экзамен алдылар. Бүгенге көнне безнең бер 50-57 укучы югары уку йортларында белеп ала. Сез директор буларак шуны әйтсәгез иде. Каян килеп туды бу фикер? Сезнең агролицей итү турында юктан бер нәрсә дә бар булмый бит. Электән үк берәр традициялары бармы бу мәктәпнең? Шуннан килеп чыктымы ул? Ничек менә сезгә тукталды? Авыл хуҗалыгы академиясе нинди бәйләнешләр китереп чыгарды? Бу авыл хуҗалыгы менә шундый, хәзер бит инде тормыш менә һәркем эзләнгәнне ярата, һәркем уйлаганны ярата. Хәзер бит инде уйламыйча кына, эшләмичә киләчәк турында бер нәрсә дә килеп чыкмый. Безнең нигез инде бар иде дөрестән дә әйтергә кирәк. 1957 елдан бирле хезмәт берләшмәсе эшләп килә безнең мәктәптә. Менә шушы авыл хуҗалыгы буенча. Безнең элекке вакытларда электәне менә укучыларны авылда калдыру буенча кайсы бер мәктәпләр республикада инде шулай районда акча түләп калдыралар иде укучыларны колхозыбызда. Колхозларда инде. Бездә андый нәрсә юк. Безнең менә укучылар үзләре яратып хезмәт итәләр, теләгән җирләренә барып авыл хуҗалыгы юнәлешендә, педагогик юнәлештә, гомумән алганда төрле тармак юнәлешендә укырга керәләр. Анда колхоз җитәкчеләре элекке вакытта ярдәм итәләр безгә. Бөтен базабыз бар. Шуңа күрә без уйладык та бөтен укытучылар коллективы, мөмкинчелекләре бар, белемнәре бар, омтылышлары бар. Менә шуңа күрә инде без уйладык үткәрергә мәктәбебезне агролицей иттереп, авыл хуҗалыгы юнәлешендә иттереп, без дөрестән дә турыдан-туры бит авыл җирендә яшәүче икенче көнгә дә кирәк, 1000 елга бер качан да авыл хезмәте, авылда кешеләр бетмәячәк. Каракитәнең киләчәге зур. Менә монда шундый зур хезмәтләр башкарып, менә мин әйттем инде укытучыларыбыз дидем. Укытучылар барсы да хезмәт сөючән. Бөтенесенә менә рәхмәт әйтәсе килә. Шулар арасында иң әйдәп баручы, менә шушы 1957 елдан бирле, менә шушы хезмәтне яраттырырга, ышандырырга, үзен менә бөтен
үзе шул кадәр балаларны яраттыра торган кешебез безнең Азизов Зәки Юнусович бар. Ну, ул безнең менә бергә эшлибез инде. Үзе математик. Ну, бер яктан сөйләшкәндә аны әйтәсең инде математик дип, икенче яктан килеп сөйләшәсең ул авыл хуҗалыгы буенча академик. Вот менә шундый зур кеше ул. Ул бөтен тәҗрибәләрне, мәктәп тирәсендәге тәҗрибәләрдән алып, колхоз кырында үткәрелә торган тәҗрибәләрне алып бара торган кеше. Шулай ук республика күләмендә ул биленгән, танылган кеше. Ну, әйтәбез инде, элек хәзерге вакытта СНГ дибез, Бердәм Дәүләтләр Берлеге, элекке вакытта инде СССР күләмендә танылган кеше. Аның эшләре, хезмәтләре белән танышкан илебезнең бөтен почмакларындагы кеше. Вот аның турында инде мин тагын үзе белән танышырга күбрәк әйтергә, инде үзе белән сөйләшергә бик әйбәт кеше ул, бик эшли торган хезмәттә кеше. Зәки абый моннан 60 ел элек 1938 елда Марш җыеллык мәктәбенә укырга кергән иде. Шуннан бирле ул һәр көнне мәктәптә. 48 ел укытучы, 42 ел мәктәп завучы, 40 ел производство бригадасының җитәкчесе. Аның хезмәтләрен аңа бирелгән бүләкләр күрсәтеп тора. Беренчесе ул РСФСР мәктәпләренең атказанган укытучысы, СССР мәгарифе отличнигы, халык мәгарифе отличнигы, яшьләр остазы, почет белгесе ордены, медальләре, 3 тапкыр укытучылар съезды делегаты, мәгарифнең бөтен союз советы члены. Ул 30-дан артык почет грамоталары алды. Үзенең тәҗрибәсе турында 3 китап язды. Ул китаплар Могҗизалар мәктәбе дип атала. Яшьләрне тормышка әзерлибез. Могҗизалар мәктәбе һәм икенче Могҗизалар мәктәбе. Без бөтен авылыбыз, бөтен халкыбыз белән Зәки абый Азизовны чын күңелдән хөрмәтлибез һәм аңа саулык, сәламәтлек эшендә тагы да зур уңышлар, озын гомерләр телибез. Зәки абый шушы мәктәп бусагасын атлап кергәнгә 60 ел инде ди. 60 ел бер мәктәптә. Башта укучы, аннары укытучы. Озак гомер бу. Безнең карашка Зәки абый әле мәктәптә яңа гына эшли башлаган яшь егет кебек. Берсеннән икенчесе кызыклырак планнар, аның хыяллар, өмет, шанычлар. Шәхси тормышында олы-олы югалтулар, тирән фаҗигаләр кичерүенә дә карамастан, ул һаман эзләнә, өйрәнә, өметләнә, көтә, омтыла, тырыша. Шулар белән ул башкаларга маяк, шулар белән ул үзе яши, үзе яшәтә. Күнеккәнбез, һәр иртәне кояш калка да бата, бата да калка, китә дә кайта, китә дә кайта. Әйтик, бердән бер көнне кояш кире кайтмаса, шулпан калкып таң атмаса, кошлар сайрап уятмаса, шәфәк нурында җимелдәп агым сулар акмаса, җир йөзен бар галәмне караңгылык капласа, җаниясе бу дәһшәттән чыгу юлын тапмаса, бердән бер көнне кояш кайтмаса, кеше нишләр иде? Ул күкрәгеннән изге нурлар алып, күккә ашар иде, кояш ясар иде, караңгылык мәңгегә кайтмаска качар иде, бердән бер көнне кояш кайтмаса. Бу бары тик куркыныч бер уй гына. Кояш калкыр да батар, батар да калкыр, мәңге нур шәшәр. Ә менә кеше күңелендә кояш батса, җир ничек яшәр? Шагыйрь Илдар Юзиевның бу юллары әйтерсең лә Зәки абый күңеленнән алып язылган. Зәки абыйның да күңелендә җир хәстәре, киләчәк буыннар хәстәре. Моннан 40 еллар элек 1958 елда безнең мәктәп директоры Гөлсем апа Махмутованың ул вакытта чыккан Коммунар газетасындагы мәкаләсе бар иде. Менә шул мәкаләсендә ул былай дип яза. Укытуны хезмәт белән бәйләп. Үткән уку елында безнең мәктәптә 46 укучыдан производство звеносы оештырылган иде. Бу звено Мичурный исемендәге авыл хуҗалыгы артеленә 2,5 центнер, 2,5 гектар мәйданда шикәр чөгендере һәм кукуруза үстереп бирде. Иген уңышын тагын да күтәрү йөзеннән
укучылар артилге 3 тунны кел һәм 1 тунны кыш тизәге җыеп тапшырдылар. Кышчылык фирмасына 670 чебеш үстереп бирелде. Мәктәпне тәмамлаучы укучыларның күпчелеге турыдан-туры колхоз производствосында эшләргә калалар. Укыту тәрбия өчен файдалы хезмәт белән бәйләп алып бару укучыларда хезмәткә мәхәббәт хисе тудыра. Безнең бу практик эшләребез мәктәпнең тормыш белән элемтәсен ныгытуда һәм илебездә халык мәгарифе системасын тагын да үстерүдә зур ярдәм итәчәк. Шуннан соң аз-маз тәҗрибә туплап хезмәт итә башладык. Звенобыз бригадага, бригадабыз укучылар хезмәт берләшмәсенә әйләнде. Шикәр чөгендере, азык чөгендере, кишер, бәрәңге, бертеклеләр үстерә башладык. Җир участогыбыз киңәйде. Башта ул 20 гектарга җитте, аннан 160 гектарга, чәчү әйләнеше кертелгән 160 гектарлы җиребез булды. Колхоз техника белән тәэмин итеп торды безне. Шулай иттереп, производство бригадасы үзенең беренче адымнарын башлады. Зәки абый, хәзер бит укучыларның производство бригадаларына, аның эшенә, алай дип әйтергә яраса, тискәре карыйлар. Бу өлкәдә, бу турыда сезнең фикерләрегез башкамы, үзгәме, әллә шуңа кушыласызмы? Дөрес, укучыларның производство бригадаларының эшен авыр физик хезмәткә генә кайтарып калдыра башладык. Әйтик, яз башында чүпле җир бар икән, кемгә бирергә? Колхозчылар яләнмәгән. Әйдә, укучыларга бирәбез. Салкын яңгырлы җилле көннәрдә укучыларны эшкә чыгарабыз. Хәзердә. Бездә генә түгел димен мин, ил буенча әйтәм. Гомумән әйтәм. Эш урыннарында салашлар, вагончыклар куелмый, аптечкалар белән тәэмин ителмей. Ашауда әзлеклекләр була, хезмәт хакы вакытында түләнмей. Гомумән укучыларның хезмәтләрен һәм сәламәтлеген саклауга игътибар кими бара. Булар барса да укучыларда һәм әти-әниләрдә ризасызлык тудыралар. Хезмәткә мәхәббәт тәрбияләү урынына хезмәткә нәфрәт тәрбияләнә. Әммәннән котылу юлы бармысың? Бу беренчедән, иң беренчедән өлкән кешеләргә кагыла. Мәктәп директорларына, колхоз, авыл җитәкчеләренә, колхоз белгечләренә. Укучылар өчен уңай хезмәт шартлары тудырырга кирәк. Яшь үзенчәлекләрне исәпкә алырга, режимны, гигиена таләпләрен төгәл үтәргә, ял лагерьларының эшен җайга салырга, соңгы вакытта акций башладылар алар. Дәресләрдә алган белемнәрне практикада куллана белергә өйрәтергә. Тәҗрибәләр үткәрергә. Укучылар үзләренең хезмәт нәтиҗәләре белән шатланырлык дәрәҗәгә җиткерергә. Эшне, хезмәтне дөрес оештырганда, укучы производство бригадалары укучыларны тормышка әзерләүдә мәктәпнең төп булышчылары була алалар. Шуңа күрә мин бу мәсьәләдә менә шундый фикердә торам. Киләчәктә укучыларны тормышка әзерләүдә укучы производство бригадаларының эшләрен тагын да яхшыртырга, активлаштырырга кирәк. Зәки абый, сезнең җәмгыятькә файдалы эшләрегез, үткәргән тәҗрибәләрегез турында моннан 15 ел элек безнең телевидение тарафыннан «Звезда моих полей» дигән фильм төшерелгән иде. Ул бөтен ил буенча күрсәтелде, инде рус телендә иде ул фильм. Шуннан соң сезнең эшләрегез нык
алга киттеме, әллә аның бер нәтиҗәсе дә булмадымы, шул биеклектә калдымы? Шуннан соңгы хәлләр турында фикерләрегезне әйтсәгез иде. Әйткәнемчә, без производство бригадасының эшен икенче төрле әйткәндә укучылар хезмәт берләшмәсенең эшен кызыклы итәргә тырыштык. Бер елдан соң, фильм чыкканның соңында бер елдан соң, 84 елда Казан селекционеры Наталья Николаевна Петелина безгә хат язды. Ул үзенең хатында әйтә, шундый Карабудайда бер юнәлеш килеп чыкты. Аны бик нык башка сортлардан изоляцияләп, үзәктән ераклаштырып, үрчетәсе иде. Әгәр сез алынсагыз, мин ул эшне сезгә тапшырыр идем. Без аңа бик риза булдык, хат яздык, без риза. Берничә көннән үк безгә посылка килеп төшә. 500 грамм, ярты килограмм карабудай йырлыгы. Алардан. Әйе. Biz аны бертекләп санап, ул биргән киңәшләр буенча, икенче селекционер Фәнүсә Кадырова киңәшләре бик зур роль уйнады. Чәчтек. Үзебез күпме беләбез, бөтен алымнарны кулландык. Нәтиҗә озак көттермәде, 30 килограмм уңыш алдык. Бу әзме күпме? Әгәр дә 30 килограммны 500 граммга бөлсәк, 60 тапкыр. Үрчү коэффициенты 60. Димәк, ырлыгыбыз безнең һәрбер бертегебез 60 тапкыр артты дигән сүз. Шуннан соң бу мәсьәлә белән бөтен укучылар кызыктылар. Карабудай турында китаплардан белемнәрен тирәнәйттеләр. Дәрестә алган белемнәр генә түгел. Чынлаптырып эшкә керештек. 3 жыл дигәндә колхозга 1259 центнер карабудай йырлыгы тапшырдык. Моны без югары ишмаларга хәбәр иттек. Беренчедән Наталья Николаевна Петелинага, ул бик шатланды. Карабудайга исем кушу вакыты килеп җитте. Төрле исемнәр уйланды монда. Укучылар тәкъдим итәләр, галимнәр тәкъдим итәләр. Biz үзебезнең авыл исемен Каракитянка дип атарга булдык. Җибәрдек Мәскәүгә дәүләт суд сынавына. Эшләргә туры килде 7 ел. 7 ел дигәндә Мәскәүдән менә шундый авторлык таныклыгы кайтты. Мине автор ясаганнар. Казан галимнәре белән бер рәттән. Автор дигән әйбер бик зур исем, бик зур исем инде ул. Шул авторлыкның бер төрле әҗре бармы? Менә хәзерге көндә сезгә. Бүгенге көнгә кадәр әле әҗрен күргән юк. Шушы кагаз. Таныклык, сортның таныклыгы инде Карабудайның таныклыгы. Бу сортның өстенлеге нәрсәдә соң? Нигә Петелина шул кадәр аңа игътибар итте? Беренчедән чәчү нормасының бик түбән булуында. Гади усул белән чәчкәндә 1 гектарга 1 миллион бертек чәчелә. Киңрәтле усул белән 2 миллион чәчелә. Киңрәтле усул белән чәчкәндә 1 гектарга 1 миллион чәчелә. Башка сортларга караганда 2 тапкыр азрак. Үзе карлыган куагы кебек бик куе булып үсә. Бер вакытта чәчәк ата. Бертекләре бик эре. 1000 бертекнең авырлыгы 39-40 грамм. Башка сортларга караганда 8-10 граммга артыграк. Биологик яктан, биологик сыйфатлары башка сортларга караганда эстен. Әгәр дә кибеттә регенә карабудай ярмасы булса, сез аны алып кайтып ашагыз. Әгәр дә будкасы бик тәмле булса, Каракитянка дип ашагыз. Рәхмәт. Инде минем тагын шундый сорау туа. Шул кадәр
оңдырышлы сорт булгач, үстін яклары бик күп булгач, сезнең башка районнар белән, башка территориялар, регионнар белән бәйләнешегез бармы? Зәки абый, менә шулар турында. Әллә шулай үзегезгә генә бикләнеп, үзегезгә генә куанып ятасызмы сез? Аралашасызмы? Безнең сурт турында газетада, телевидениеда бик күп мәкаләләр күрсәтелде. Чыкты инде газетада мәкаләләр, телевидениеда күрсәтелде. Шуннан соң безгә бик күп хатлар килә башлады. Бөтен ил буенча диярлек. Менә биредә адреслар. Ульяновск өлкәсеннән, Чувашиядан, Свердловск өлкәсеннән, Курган өлкәсеннән, Татарстанның төрле районнарыннан. Аларга без җибәрәбез орлыклар. Укучылар әгәр дә сорасалар 1 кило, 2 кило, 5 килограмм, ә колхозлар сораганда алар үзләре килеп алалар бездән. Күп. Менә шуннан безнең сурт Кыргызстанга кадәр барып җитте. И алар менә шундый башта хат белән мөрәҗәгать иткәннәр иде безгә. Әгәр мөмкин булса, рус телендә язылган хатны укып карыйбыз. Уважаемый товарищ Азизов, прочитав статью корреспондента ТАСС Сорокина «Школа научный полигон», нас приятно удивили ваши достижения в селекционной работе с гречихой сорта каракитянка. Желаем вам и в дальнейшем успехов в этом творческом деле. Одновременно к вам большая просьба, если есть возможность, одолжите нам для разведения и испытания этого сорта на наших полях в условиях Талласской долины Киргизии. Поэтому к вам большая просьба, вышлите нам для опыта хотя бы на 2-3 гектара семян гречихи каракитянка. Менә шундый хат алганның соңында без үзебезнең мөмкинлекләрдән чыгып хат яздык. 7 центнер бирә алабыз дип. Кыргызстаннан киләләр машина белән ырлык алырга. Ырлыкны алып китәләр. И 4 елдан соң безгә яңадан хат язалар. Ул рус телендә. Уважаемый Заки Юнусович, отвечаем на интересующий вас вопрос о гречихе сорта каракитянка. Было посеяно весной 31 га, с которых было собрано по 21 центнера зерна. Кроме этого, был посеян участок с посевом многолетних трав. Сев проведен в июне месяце, урожай составил 18,83 центнера с гектара. Из-за отсутствия агрегата по очистке семян этого сорта, эта работа у нас затянулась. В этом году намечаем посеять на площади 80-100 гектаров, как подкокровную культуру многолетними травами. Спрос на крупу не ограничен. Реализуем крупу в данное время с большим доходом. Раньше в наших краях гречиху не сеяли, поэтому сравнить с другим сортом у нас нет возможности. Личное мое мнение о данном сорте весьма положительное. Желаю успеха. С уважением, председатель правления колхоза «Красная заря», Киргизия. Заки абый, бу әлбәттә сезнең шәхси зур уңышыгыз булса, сезнең генә түгел, мәктәпнең уңышы, бу авылның уңышы, даже әйтер идем мин, бу безнең халкыбызның уңышы дигән сүз. Шул кадәр зур уңышлыкларның, әгәр сер булмаса, сире нәрсәдә? Бу сезнең тырышлыгыгыз гынамы соң? Сезнең шул кадәр теге принципиальность, тәвәккәллек, нәрсәдә моның сире? Birinchidan,
Kökni bilirge tilevçi, hizmet süyütçi, üzlerinin tradisiyaları bulgan okuçularımız bulуда. Hazır alarның gadeti bir hal. Alar icat etmeyece, hizmet etmeyece yaşay almıyorlar. 14 okuçu Halk Kazanışları Körgezmesi'nin bronza kemiş medallarını aldı. 90 okuçu tanıklık aldı. Bana şu tecrübeler için. Bayağı etkenimce hizmet yine tügel, icari hizmet gerek. Keşke hizmet şartlığını tatırga teyiş. Zeki abi, siz matematik, bütünlüğü yat ülkede, o'zingizga qarshi tugul endi u, shunday o'ngishlarga erishgansiz. Sizni narsa majbur etdi matematikadan mana shuni aytganda, ul vaqtdagi qitliqmi? Birinchiden mening matematik bo'lib, avul xo'jaligi bilan bitnik qiziqsanuim kishilarda ishonmovchilik tug'dirdi. Men malay vaqtda agronom bo'lam deb yurgan edim. Anlari partiya xizmatkari bo'lam degan edim. Nihoyat men o'qituvchi bo'lib chiqdim. Mana shu meni tortdi kolxozga. Bir vaqtda maktab zavchi bo'lib ishlab, avul o'rta maktabi zavchi bo'lib ishlab, производство bilan ilmda kerakligine inanu, tishenu meni mana shularga yetardi deyildi. Matematik bo'luam bitnik yordam etdi menga. Nega? Bütün biyologik proseslarni matematik formulaga qo'yib bo'ladi. Funksionalniy зависимость, beylilik deb atalgan aybi naq ikmakni chachudan olib üstüge kadar kullanılır. Men o'ylayman bulay. 8 yıllık maktab matematikası gınada ikmek üstürü texnologiyasını tuğlasın sasının güzelliğine getirir. Zeki abi, aytik, bugün bir cümle bilen çözüp aytkanda nindi vasiyat aytırdınız? Mana sizning o'ringa kelgan kishiga. Birinchidan, o'quvchi производство brigadasining tarixin öğrenirge. Hizmet tradisiyalarini öğrenirge. Mana şuşularga negizlenip, tayanırga orun bulmazsa boşlukka tayanıp bulmayı. Tağında devam eterge. Oңышlarga erişirge. Eğer de alga maksat koyup, bir ney bile sanaşmıça, üz dilegenini işlerge tırışsan, her vakit irtemni, sınmı, bari bir oңышka erişesin. Minnen kaluvçı kişiye, şunda yok, izgi tileklerinde.